Әссәләму алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Абдулла Кариев исемендәге театрда яңа директор һәм ул безнең хезмәттәшебез Гүзәл Сәгыйтова. Студиябезнең бүгенге кунагы ул булачак. Гүзәл Ремзил кызы Сәгыйтова 2004 елда Башкортстан дәүләт университетын филология белгечлеге буенча тәмамлаган. Аспирантурада укыган, филология фәннәре кандидаты. Кандидатлык диссертациясе Аяз Гыйләҗев драматургиясенә багышланган. 30-га якын фәнни хезмәтләр авторы. Казан дәүләт консерваториясе доценты, анда татар теле кабинеты җитәкчесе. Гүзәл Ремзил кызы шулай ук Калип яңа буын җыенына нигез салучыларның берсе. Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясендә тапшырулар алып баручы һәм редактор булып эшләде. 2018 елның сентябреннән Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театры директоры вазифасына куелды. Дамир Сиражиев исемендәге театраль премия лауреаты. Гүзәл, хәерле көн, сәмез. Хәерле көн. Илдар абый дәргә мөмкиндер. Мөмкиндер дип саныйм. Гүзәл, менә иң беренче сабыйлыктан башлаганда бөтен нәрсә шуннан килә бит. Менә сез шаулы балачак үткәргәнсез, хореографиягә дә бирергә теләгән нәрсезне, мандолинада уйнагансыз, Нәүрүз шибәре, озын тулым конкурсларында катнашкансыз, бераз үсә төшкәч. Димәк, менә булай кайнап яшәү ул сезнең имиджның бер өлешеме? Имидж түгелдер, холыктыр. Әлбәттә, ләкин без барыбыз да авылдан чыкканнар күбез. Әлбәттә, менә минем холык белән, әгәр дә мин бүген дә әйтәм, ник шәһәргә күчмәдегез ул вакытта, музыкаль мәктәпкә дә йөрер идем, биргә дә менә профессиональ рәвештә ничектер шөгыльләнер идем. Әлбәттә, инде омтылышлар бар иде минем, менә укырга омтылыш, ләкин авылда барыбыз да мөмкинлекләр ул кадәр булмагач, менә әлегә шулай формалашканмын. Ләкин безнең киләчәк балаларда дип әйтәләр бит, нәрсә җитмәгән балаларда аны чагылдырырга. Күрергә тырышабыз. Әлбәттә, ул кирәкме юкмы инде киләчәк күрсәтер. Ләкин ниндидер барыбер үземә җитмәгән менә бу база анда булыр дигән өметтә калам. Шул балачактан туганда ук салынгандыр, чөнки әни дә әйтә, менә характерым шундый тынгысыз, җанлы дип. Әлбәттә, мин тыныч, матур тормышны да яратам, гармониядә яшәп. Мондый тормыш чыннан да менә ничектер бөтенләй башка ресурсларны уята, һәм менә тагын шушы дулкынга кереп киттем, һәм миңа бик ошый. Күренекле язучыбыз, халык язучысы Аяз Гыйләҗевнең иҗаты буенча сез кандидатлык диссертациясе язган кеше. Аяз абый дөньясы белән менә сезнең шәхси дөньягыз тәңгәл киләме? Шундый үзенчәлекле сорау, бу сорауны әле миңа беркайчан да биргәннәре булмады. Диссертация язганда син көн-төн менә шушы иҗатта чумып, кайнап, анда менә бу ике дөнья шул кадәр тәңгәл кебек, хәтта син кайсы урында Аяз Гыйләҗев фикере, кемдер сиңа нәрсәдер дәшә, син Аяз Гыйләҗев фикере белән дәшкән кебек. Инде менә шул вакытта шул кадәр байып калган дөньям минем әлбәттә хәзер үзгә дип уйлыйм. Теге ниндидер тәңгәллек булу, ләкин уртак яклар бик күп бу дөньяларның. Чөнки менә Аяз абый үзе Чехов драматургиясе белән җинләнгән кеше дип әйтергә. Минем ул Чехов шулай иң яраткан драматургым, язучы гына түгел, менә нәкъ менә драматургиясенә мөкибәнмен мин Чеховның. Ниндидер менә мин дөньяны ничек тоям, мин күрәм, ничектер менә хәтта менә андагы сулыш алу, бигрәк тә менә Фәрит Бикчентаевның өч сеңелен мин хәтерлим, башка менә Додиннар килгәндә, менә ул минеке. Һәм монда менә Аяз абый хәтта кайбер пьесалар махсус Чеховка ярып язган пьесалар бар. Әлбәттә, алар театрларда ниндидер уңыш казанган пьесалар түгел, чөнки безгә ничектер тамаша кирәк. Татар халкына, бигрәк тә хәзер әле үзгәрә, барыбер да сәнгать тә үзгәрә. Менә ул вакытта менә фикернең тирәнлеге, теге бер фикер айсберг кебек, менә алар тирәндә яшерелгән. Нәкъ менә шул нисбәттән охшашлык зур. Менә сезнең татар пьесасы ярышында бит әле әсәрегездә җиңеп чыкты. Ул турыда да әйтеп үзегез әле. Форсаттан файдаланып. Җиңде дип әйтү дөрес үк булмас инде. Менә шул башка әсәрләр янында бераз гына аерылып торган.
Томан деген пьеса, әйе. Фабуласын ғана әйтіп узыйк әле, нәрсә турында сүз бар анда? Эзләнү турында. Эзләнү турында, менә бүген мин яшьләрне күзәтәм, үзебезнең буында без инде яшьләр булып саналмасак та, bir şikten ikincisine nişiktir berilgenenu, hatta менә bu профессияга да туры килә, сез күрсәгез, ишетсәгез, менә Инстаграмда кемдер бу эшне башлап карый, аннан икенчесенә үзенә рекламалый. Гомумән кеше бүгенге яшьләр үзләрен таба алмый. Ул элек ничектер менә кеше килгән, уку йортына кергән һәм ул ömür boyu şuшы işine ulana ошыймы, ошамыймы, ул хәтта ул турда уйламаганда. Хәзер психологик китаплар күп, гел үзеңдә эзләнергә, үзеңә сораулар бирергә дигән шигар белән яшибез бит. Шуңа күрә менә шушы эзләнү ул яхшыга илтәме, әллә бу бигүк яхшы да әйбәт нәрсә дә түгелме? Гомумән менә шушы бүгенге заман кешеләренең, бигрәк тә яшьләренең ниндидер шул бәргәләнү турында дип әйтергәдер. Bir intervyuda sizin şunday sözünüzü oquyayım, güzel. Яшәргә ашыгыгыз дигәнсез. Замана ритмы булай да кызу бит инде. Яшәргә ашыгырга бу ике яклы бер. Әлбәттә, хәзер менә дин ашада, инде тормышның ниндидер менә шушы ваклыклары, ниндидер шоу-шууннан читтә булып, тынычлыкта, монда менә монда күбрәк яшәүнең кадерен белегез дигән мәгънә салган дип яшәүнең кадерен белегез, яшәргә ашыгыгыз. Һәр мизгел, һәр бу инде теге чабып, ниндидер тормышның гызыгысы түгел, кадерен белегез. İnşallah şulay bulsun. Менә хәзер инде сез директор эшенә алындыгыз. Эшне нәрсәдән башладыгыз? Төгәлрәк итеп алганда, театрның эшендә нәрсәләр үзгәрәчәк? Эшне танышудан башладым. Һәр бер хезмәткәр белән аерым-аерым аларны тыңлап, сорауларын, теләк тәкъдимнәрен, әлбәттә бик күп һәм бик төрле теләк тәкъдимнәр булды. Шуңа күрә бераз хәтта югалып та калган кебек булдым, чөнки bir kişini tыңласаң, bu юнәлештән китәргә кирәк, икенче кешене тыңласаң, икенче юнәлештән барыбер үзеңнең ниндидер менә алдан уйлап килгән ниндидер юнәлеш булырга тиеш һәм башкаларны менә ияртергә бурычлыдыр җитәкче. Чөнки һәрбер кешегә ярап барыбер булмаячак дигән фикергә килдем. Шуннан да менә якынрак килсәк, ниндидер конкрет алымнар эшләнелгән бит инде, нәрсәләр булдырдыгыз? Булдырабыз, чөнки әле менә икенче ай гына театрның йөзен булдыру максаты куелды. Бу инде фирменный стильдәләр үчәй бит, логотиплар, афишаларның бизәлеше, фойеда менә безнең 22 декабрьдә 30 еллык, һәм инде шушы 30 еллыкка без бик әзерләнеп киләсебез килә. Инде фойедан ук менә театр начинается с вешалки диләр, шулай ук русча ниндидер ишекне ачкач та, хәтта инде безнең шундый театр алдында мәйдан бар, менә аны да ничек тә булса, инде хәзер афишалар илинде, яктырып, фонарьлар яктырып тора, инде бер яктан театр, бу театр икәне, Кореев театры икәне билгеләнә башлады. Менә шуны инде шушы атмосфераны бусагадан ук башласак иде дигән өметтә яшибез, һәм менә шул хәзер спонсорлар табу, директор эше инде ул шул финанс өлкәсенә дә кагыла. Менә шул мәсьәләне кулачларга иде ниятебез. Инде ниндидер үзгәрешләр, әлбәттә 2019 елга лабораториялар, режиссерская лаборатория, бу инде яшь 4 режиссерны чакырып, безнең труппаны 4кә бүлеп, ниндидер эскизлар эшләү, аннан соң инде драматургия, шулай ук безнең татар үсмерләр өчен татар драматургиясе бик аксый дип әйтергә кирәк. Менә шушы пьесалар, яңа пьесалар булдыру теләгебез. Аннан соң инде беләсез, 2019 елның 2нче яртысында безгә Камал театры һөнәр яшь режиссерлар фестивален бүләк итәргә җыена, һәм инде без менә аны да инде әзерләнә башладык. Әкренәп һәрбер ниндидер вакыйгага инде хәзер әзерләнә башлыйбыз. Шуннан да эшләсәң, эшләр шактый күп икән. Менә безнең тапшыру кысаларында без әле Кореев театрында булганыбыз, яңа бинада катнашканыбыз, аны күргәнебез юк иде. Менә безнең хәбәрчеләребез барып төшереп кайттылар. Әйдәгез шушы видеоязманы бергә карыйк. Әйдәгез.
Татар театр сәнгате 20 гасыр дөнья мәдәниятенең тирән игътибарга лаек аерым өлеше. Татар театрының атасы, режиссер һәм актер, беренче татар профессионал театр труппасына нигез салучыларның берсе Габдулла Кариев. Ул үзенең актерлык мәктәбен тудыра. Бу мәктәпне Касым Шамил, Гөлсем Болгарская, Зәйни Султанов, Фатима Ильская, Шакир Шамильский, Хәлил Әбҗалалов һәм башка күренекле татар актерлары үткән. Кариев мәктәбе хәзерге чорда иҗат итүче талантлы татар яшьләренең сәнгатендә яши. Менә бүгенге көндә без хәзер ут чәчәге дигән спектакль куеп атабыз. Режиссер буларак бу минем 8нче спектаклем әлбәттә. Әлбәттә куйган саен тәҗрибә арта дип уйлыйм. Бу минем бик зур эшләрнең берсе. Безнең менә дигән коллектив. Безнең менә артистлар, төрле буындагы өлкәннәр дә, урта буын, яшьләр дә, Аллаһка шөкер бар. Һәммәбез бергәләшеп, матур иттереп иҗат итәбез. Һәм алга таба да шулай яшәргә, эшләргә язсын. Һәм инде тамашачыларны чакырабыз. Менә үзебезнең бинага, менә монысын иң мөһиме. Безнең тамашачылар, безнең спектакльләребезне яраталар, балаларын алып киләләр, урта буынмы, өлкәннәрме, алар безнең рәхәтләнеп спектакльләребездә калып, илһамланып кайтып китәләр. Һәм гыйбрәтле матур спектакльләр алга таба иҗат итәргә, иҗат. Гафу итегез, мине сәхнәгә чакыралар. Гомумән, менә соңгы арада монда бик зур үсеш тоела, бик зур энергия тоела, ниндидер яхшы проектларга, кыюлыкка таба адым тоела, һәм бу бик күңелле, бу сизелә бөтен җирдә, артистларда сизелә, режиссерларда һәм бөтен структураларда да сизелә, ул ниндидер шундый бер дәрт, яңа дәрт. Бу спектакльдә мин ярдәм итәм артистларга, анда пластик сәхнәләрне ничектер хәл итәргә, аларны көйләргә, репетировать итәргә һәм башкалар. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры тарихы 1987 елдан башлана. Ул башта Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгы каршында татар театр студиясы буларак оештырыла. Театр студиясының беренче премьерасы Диас Вәлиевнең Намус хөкеме спектакле 1988 елның 25 февралендә куела. Габдулла Кариев театрына нигез салучы режиссер, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Фәрит Әхмәтҗан улы Хәбибуллин. Бүгенге көндә үзебезнең коллективны мин бик бәхетлеләр дип санар идем. Чөнки без күпме генә кеше йортларында да йөрдек, выездларга да йөрдек. Менә быелгы сезонны иң зур әйбер без үзебезнең бинабызда. Һәр артистның үз гримеркасы бар. Без эшкә йөгереп киләбез. Безнең эштән кайтып китәсебез килми. Бүгенге көндә менә без бик бәхетлеләр. Һәр артист бәхетле. Хәзер театрның үз йорты бар. Петербург урамында урнашкан әлеге бина 1953 елда салына башлый. Ул беренчел проекты буенча мәдәният йорты буларак күзалланган, әмма ниндидер сәбәпләр аркасында кинотеатр итеп үзгәртелгән булган. Кариев театрының яңа бинасын 2018 елның 26 апрелендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов ачты. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең алдыгызда гаҗәеп биюче куян. Әлбәттә, бик матур труппа, эшләргә теләгебез бик зур. Без бүгенге көндә бик күп үзебезнең милләтебез, телебез турында сөйлибез. Театр булмаса, нинди тел булырга мөмкин, шуңа күрә бу театрдагы программалар, монда сәхнәдә уйнаган спектакльләр, ничектер безнең яшьләрне монда тартырга кирәк. Уңышлар, матур итеп, гүрләп эшләргә бөтен шартларыбыз бар. Иң изге теләкләр сезгә. Инде яңа иҗат сезонына килгәндә 30 ноябрь көнне
Гаяз Исхакыйның Кәҗүл читек исемле хикәясе буенча балалар өчен без спектакль тәкъдим итәбез. Инде күптәннән хыялланып йөргән тагын бер әсәр бар, шулай ук классика. Ганҗави Низаминың Ләйлә һәм Мәҗнүн исемле поэмасын без бик яхшы беләбез. Менә шул поэмага нигезләнеп Юлия Тупикина бик матур пьеса язды. Без аны 15 декабрьгә тәкъдим итәбез, Алла бирсә. Һәм тагын бер премьера Камил Кәримов, сатирик, прозаик, шагыйрь безнең театр өчен махсус пьеса язды, Алтын алка исемле. Якындагы мероприятие безгә бит инде 30 ел көттек менә без бу бинаны. Шушы бинада без үзебезнең йортыбызда юбилейны бәйрәм итәсебез килә. 30 ел бит инде. Менә шул нәүбәттән 22 декабрьдә без шундый театр төзербез дигән тамашаны без барлык тамашачыларыбызга тәкъдим итәбез. Анда бөтен театрлар катнашачак. Безнең театрдагы репертуардагы булган күп кенә топовый спектакльләрдән үзекләр, номерлар, кызыклы экспериментлар. Миңа калса бу безнең театрның гына бәйрәме түгел, күп театрның да улы бәйрәме булачак. Габдулла Кариев театры директоры Гүзәл Сәгыйдова белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Гүзәл, бит инде без сезне яхшы беләбез, сез безнең коллега, Манзарада да эшләдегез әйме, хәерле иртәдә, оннан соң мәдәният дөньясы сезнең исемегез белән бәйле, сез бик иҗади кеше. Бит менә директор шул саф администратор эш әйме. Анда бит инде менә түшәм, урындык, кәнәфи, бөтенесе башкасы үзегез әйткәнчә акча мәсьәләсе менә барысында булдыра алырсыз кебек үзегез ничә уйлыйсыз? Булдыра алырмын кебек, чөнки әгәр дә менә шушы уй миндә булмаса, шаныч мин бу эшкә алынмас идем. Аннан соң бит инде телевидение гына түгел, консерватория гына түгел, Калип яңа буын җыены да 5 ел эшләп, шушы Калипне булдырып, аны оештырып, монда без ниндидер чаралар үткәргәндә шул кешеләрне бары тик берничә кеше генә эшлидер. Шул мәсәлән мэрия белән сөйләшүдә, президентка хатлар язуда, башка бик күп шактый ул оештыру өчен үзегез беләсез, аның эше күренми, ләкин ул бар. Һәм инде шуңа оештыру эше минем өчен ул яңалык түгел. Һәм монда әлбәттә менә юридик як, финанс ягы минем өчен минем иң кече якларым дип әйтмәс идем, ләкин мин өйрәнәм. Менә Калип проекты турында телгә алдыгыз. Калип белән Кариев театрының нисбәте ни дәрәҗәдә булачак? Нинди формада? Нинди формада? Менә бу әле уйланулар дәвам итә, фикер алышулар дәвам итә. Әлбәттә, афишада күренәчәк, кайбер айларның, кайбер көннәрен Калипның чаралары узачак. Менә ничек Камал театрында элек чаралар уза иде, хәзер ул Кариев театрында. Аннан инде карарбыз, киләчәк күрсәтер. Әлегә менә ул ике эшне дә бергә алып бару авыррак. Ләкин сез инде башладыгыз, Калипның җимешләрен дип әйтәм, сыгымталарны менә әкрен-әкрен композиторларны җәлеп итә башлагансыз кебек. Калиптә генә исемнәре яңгыраган композиторлар, ул Зөлфәт Вәлиуллин, Миләүшә Хәйруллина, кайчандыр Калиптә беренче кичәсен эшләгән Илмир Низамов инде ул безнең театр белән эшләгән булган. Яш тамашачы театры хәтта ул анда музыка бүлеген җитәкләгән булган. Хәзер инде менә ул Кабат Ләйлә Мәҗнүн спектакленең премьерасына музыка яза. Шулай ук инде киләчәктә Ильяс Камал, башка композиторларын да җәлеп итәргә тырышабыз. Инде ачылышта шулай ук, мәсәлән, Калип яңа буын җыенының яңа дулкында катнашучы яшь шагыйрьләре безнең ачылышта бер фойе, безнең ике фойе менә видеода күренгәнчә. Анда менә алар шигырьләр укыдылар. Инде ниндидер менә шушы бәйләнешләр барлыкка килә башлады. Киләчәктә әлбәттә менә киң колач алсын иде менә бу бәйләнешләр, тыгызрак булсын иде дигән өметтә мин.
Гүзәл, менә бит инде театр бер әдәбиятым тере организм шикелле һәр вакыт хәрәкәттә эшли. Менә бүгін дә өр-яңа премьера тәкъдим ителәчәк бит әле. Әйе, менә бу мин килгәч беренче премьера, ләкин теге минем эшнең нәтиҗәсе дип аңларга кирәкми, чөнки премьералар менә алдан әйткәнчә инде ул берәр ел, ярты ел алдан планлаштырыла. Ут чәчәге дип Зинур Хөснияр әсәре буенча Илфат Камалиев безнең Татарстанның атказанган артисты, сез инде аны бик яхшы беләсез. Менә аның тәҗрибәсе, аның эше бүген күрә ала тамашачы. Шуңа барыгызны да көтәбез премьерага Кариев театрына. Пластик куелышлар Нурбәк Батулланова булырга тиеш дип аңлыйбыз. Әйе, алар безнең күп кенә спектакльләрдә Нурбәк хореограф буларак чыгыш ясый. Ягъни инде аның ниндидер хәрәкәтләр ярдәмендә актерлар белән бергәлектә, режиссер белән бергәлектә. Ул бит театр шул калипнең, мәсәлән, бер кичәсе шигырьгә багышланган, икенчесе музыкага. Монда театр ул менә шушы рәссамнарны да, яшь режиссерларны да берләштерә, бары тик менә театрның спектакле, нәкъ менә шушының җимеше дип әйтергә кирәк. Һәм монда тандемнар бик күп. Без инде калиптә тандемнар булдырдык дип кычкырып әйтәбез, чөнки анда әле яңа гына барлыкка килгән. Монда инде алар күптән, шул ук мәсәлән Илфат Камалиевның режиссер буларак чыгыш ясау үзе бер кызык. Мәсәлән, кем аны актер буларак бәяли, кем аны ярата, алар инде карыйга әле. Нинди режиссер микән дип тә килергә мөмкиннәр. Гүзәл, менә элегрәк елларда Кариев театры бик актив рәвештә хәрби частьләргә бара иде, спектакльләр күрсәтә иде, татар солдатларына, төрки, дөнья солдатларына дип әйтик, руслар да яратып карый иде, аны тәрҗемә аша. Менә бу тәҗрибә алга таба дәвам итәчәкме? Актив дәвам итмәс дип уйлыйм, чөнки элек ничә шулай булган, театр биналы булган. Хәзер без стационарда эшлибез. Хәзер безнең төп максатыбыз менә шушы Петербург урамы 55Б йортына тамашачы китерү, үзебезгә китерү, шул ук хәрбиләрне дә, инвалидларны да, балаларны, яшүсмерләрне, өлкәннәрне. Безнең театр турында күбрәк ишетсеннәр иде тамашачыларыбыз да. Хәтта теге безнең Гладилов урамында, аннан Әкият үзәгендә яшәп ничектер менә шушы кешенең йорты булырга тиеш. Кирдеш буларак. Кунаклар анда өйрәнергә тиеш, килергә. Син инде менә тулай торакта яшәп, монда, хәтта без менә үзебез беләбез тулай торакларны үткән кешеләр. Анда кунак чакырырга да кыенсына идек. Монда хәзер инде рәхәтләнеп, үз йортыбыз булгач, кунак итәргә мөмкин тамашачында. Менә һәрбер театр ул нәниләрдән башлана, чөнки алар киләчәктә сезнең төп тамашачы булачак. Балалар өчен репертуар каралганмы, ничектер бу өлкәдә ниндидер эш барамы? Әлбәттә каралган. Менә безнең шимбә, якшәмбе, киләчәктә менә әле ноябрь репертуары минем алда. Анда инде безнең кайбер атна уртасында да балаларга спектакльләр бар. Чөнки без яшь тамашачы театры. Яшь тамашачы театры бу әлбәттә инде бөтенләй бәләкиләр генә түгел, ләкин менә без семинарларда булдык әле күптән түгел генә. 0-дан алып 35-кә кадәр. Или яисә до бесконечности диләр, чиксезлеккә. 105 яшькә кадәр булган. Әйе, чөнки репертуар ниндидер, әлбәттә инде барыбер да безнең төп тамашачы менә яшьләр, яшүсмерләр һәм балалар. Бик зур рәхмәт, Гүзәл, менә бу эшегездә уңышлар телибез. Алдагы көннәрдә дә шулай иҗатны ташламыйча, җитәкчелек эшендә уңышларга ирешеп, сезнең белән безгә дә коллегагыз буларак горурланырга язсын. Күз ачып йомганчы вакыт узды да китте. Мин әле башлана гына тапшыру дип уйлыйм. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Инде тамашачыларга да әлбәттә шушы телевидениедә эшләп, бик күп матур ниндидер тәэсиратлар алып киткән кеше буларак сагынам, яратам. Бик кадерле еллар бу минем өчен. Чакыруыгызга да бик рәхмәтлемен. Амин, шулай булсын, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры директоры, филология фәннәре кандидаты Гүзәл Сәгыйтова булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.